Светлана һәм Феликс Кинарскилары Мөсим районының хөрмәтле гаиләләренең берсе. 26 октябрьдә аларның 9-нчы балалары Ярослав туды. Гаиләне шатлыклы вакыйгалар белән тәбрик итәргә район башлыгы Альберт Хуҗин барды һәм күп балалы гаиләгә мактау грамотасы истәлекле бүләк тапшырды. Күренеп тора сезнең мәхәббәт, күренеп тора балаларның тәрбия, менә бик матур Азат Музайт сүзләр әйтте, шул хәтле эш күреп үскән балалар тәрбияле, тату, бик матур балалар үстереп киләсез дип. Балалы булып, әти инде бик шатмын, алар birinci günne denuk indi şartlanıp kütüp alabız. Indi uzatkan şahatlı indi uzatu dibet ukuğa jibergen şahatlı indi. Ukuğa jibergeç dağı bir şartlanımı ukurağa kirgeç şartlanasın. Yansın indi ülenip kiyöge şıkkaçtın dağı bir şartlanasın. Гаилә башлыгы Феликс Минзеле урманчылыгында хезмәт куя. Хәләле Светлана Хуҗабикә. Балаларны тәрбияләүдә һәм гаилә традицияларын ныгытуда күрсәткән хезмәтләре өчен 2021 елда Светлана дәүләт бүләге, ана даны медале белән бүләкләнде. 2022 елда алар Мөсим районының иң яхшы гаиләсе буларак республика рәисе белән очраштылар. Һәрбер бала үз ризыгы белән киләдер инде ул. Инде без һәрбер балага сөенәбез. Һәрберсе үз урынында, алай берсендә артык сынмыйбыз. Безгә бик күңелле балалар барсы да җыелганда, барыбыз бергә булганда бик күңелле. Мин үземне теге шундый күп балалы дигәч, менә һәрберсе җыелганда алар юкта кебек. Олы уллары Эрнес инде үз гаиләләрен булдырган 1 яшьлек улы да бар. Ранель табиб булырга әзерләнә. Ангелина үз тормышын педагогика белән бәйләгән, укытучы булып эшли. Читтән торып университетта укый. 29 декабрьдә кияүгә чыгарга җыена. Анжела Йоршолы шәһәренең педагогия университетында белем ала. Ратмир һәм Снежанна уку алдынгылары, төрле бәйге һәм олимпиада җиңүчеләре. 6 яшьлек Мирослав белән 3 яшьлек Радель кечкенә әниләре Ярославка сөенеп туя алмыйлар. Кинарскилар гаиләсе бер кайчан да эшсез утырмый. Һәрбер эшне бергәләп башкаралар. Җәйгелектә күпләп утын әзерлиләр. Бу көнне район башлыгы Ләйсән һәм Илшат Ибраһимовларда да булды. Мактау грамотасы истәлекле бүләк тапшырып гаиләгә җылы теләкләрен җиткерде. Сабыегызга сәламәт һәм бәхетле үсеннәр, гаиләгезгә иминлек һәм матур киләчәк. Ибраһимовлар гаиләсендә дә зур шатлык. Илшат белән Ләйсән 4 кызның яраткан әти-әниләре. 25 сентябрь көнне ир белән хатынның игезәкләре Аиша һәм Сәйдә якты дөньяга тәүге авазларын сала. Кыз сеңелләре тууга аеруча әтиләренең сөенечләре шиксез булган. Инде шатлык хисләр инде бу безгә көтелмәгәнчә булды инде яшыда бара сайын инде тәмлерәк инде куанычлы инде. Башка әйтер сүз юк. Исән сау булсыннар, бәхетле булсыннар. Гаилә башлыгы Илшат озак вакыт агромастер җитештерү компаниясендә хезмәт куя. Соңгы 5 елда ул Йоршолы шәһәрендәге Челны агроснаб предприятиесендә эшли. Тормыш иптәше Ләйсән декрет юлына кадәр Мөслим инженерлык шелтәрләре җәмгыятендә кадрлар бүлеген җитәкләде. Дөресен әйткәндә, элегрәк уемда бар иде, бала апайтуны игезәк балалар дип башыма да килмәгән иде. Аллаһ Тәгалә насыйп итте, 2 игезәк бала бүләк итте безгә. Biz indi mana bik нык kütüp aldık. Başta 2 bala degen şakatkan edi. Indi яңадан сәләмәт, исән-имин сәламәт булып, табып, менә шулай кулга алып сөяргә язсын иде дигән теләкләр бар иде. Бик куандык. Беренче тапкыр гына, бер генә шатлык түгел, бу 2 ләттә шатлык булды безнең өчен. Һәм ул беләсезме ничек? Ул менә якын, нык якын менә мин үз балаларымда яратам ул балаларны, шул хәтле сагынам мин аларны. Матур тату гаиләләрдән бәхет нурлары бөркелә. Һәр гаиләгә сабыйларын тигезлектә яратып, тәмләп кенә үстерергә насыйп булсын берүк. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.